Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil mursalin. Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tugassir. Rabbi emmin bil hayr amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî halaqas-semâvâti vel-arda vel-insa vel-can. وأنطق لسان الإنسان بأنواع الفصاحة والبيان ونور قلوب أهل التوحيد والإيمان بأنوار الإسلام والإيقان وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ومواعظ آيات القرآن كما قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وفضله على سائر الحيوان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له غافر الذنوب والغسيان وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بالحجة والبرهان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala'nın her parça rahmeti, bereketi, iki dünya bakıtı, derecesi, hem de ki Allah Teala'nın mağfireti bulsun barçalarımızga da. Allah Teala indi bizge iki dünya bakıtları nasip eylesin. Sözlerimizni ütemli, urunlarımızın dereceli kılsın. Mallarımız bereketli, yetişli bulsun. Allah Teala bizni zalim, mazlum buludan saklı kursun. Muhterem kardeşler, indi Allah Teala'ga aytgan her bir hamd sana noktavlarımız erişip, aytgan her bir salavat şerifelerimiz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruh şeriflerine erişirge nasip bulsun. Muhterem Müslüman kardeşler, indi Allah'ın rahmeti bilen biz менә шушы чираттагы җомганы Аллаһ Таala безгә күрергә насыйп итте. Бушыннан да Аллаһ Тааланың рәхмәте. Әле менә шушы көннәрдә генә кибеткә кергәч тә таныш бергә укыган бер кыз әйтә, күңеле борчылып инде ди, менә ди хәзрәт ди, ничектер яшәүнең яме югалды ди. Яшисе килми. Тизрәк кабергә кирип ятасы, bu dünyadan kitesi, şunday kutulası kiledi. Әле ул кызга 40 яшьтә юк. Һәм шундый фикерләр киләдер бәлки яшьләргә дә, киләдер бәлки олыларга да, шулай бит. Ничектер тормышның яме югалган, тәме югалган кебек. Инде без моның турында сөйләшкән идек инде, шулай бит. Кызлар ярамый, аракы ярамый, азартный уен ярамый, конечно, тормышның яме югала монда. Монда нәрсә инде шулай бит. Күп ашарга ярамый, тагын нәрсә кала инде монда. Ләкин, мөхтәрәм кардәшләр, бу тормышның яме шулай бит ул да булса гыйбадәттә. Шушы димәк, әгәр син тормышның ямен тапмыйсың икән, димәк син гыйбадәтнең ямен, ләззәтен тапмыйсың. Чөнки безнең сахабаларыбыз, галимнәребез җан биргән вакытта алар әйткәннәр, инде үләм. Инде төннәр буе намаз укый алмам. Инде кайнар иссе көннәрдә ураза тота алмам дип, менә шулай кирсенгәннәр. Алар шушы бакчаны күрә алмам, хатынны, балаларымны күрә алмам дип әйтмәгәннәр. Алар кирсенгәннәр, менә шушы намаз укый алмам, ураза тота алмам дип. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, димәк, әгәр дә инде без гыйбадәтебезнең, намаз, уразаларыбызның ләззәтләрен инде тыймыйбыз икән, димәк, чыннан да бу тормышта безгә яшәргә кыйнарак була. Кыйнарак була, ягъни ләззәт, рәхәт мәсьәләсендә. Чөнки башка әйбер безгә инде ләззәт бирми, без моны беләбез. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы гыйбадәт ләззәтләреннән безне мәхрүм итә торган бер әйбер бар. Ул да булса рия, икейөзлелек. Ягъни гыйбадәтне һәм дә ки әйтик гыйбадәтне һәм дә ки шушы башка изге гамәлләрне кеше күрсен өчен кылу. Кеше күрсен өчен кылу. Менә бу әйбер, мөхтәрәм кардәшләр, шушылай эшләү мәхрүм итә безне ләззәттән.
Ләззәттән гыйбадәт ләззәтеннән. Чөнки Аллаһы Тәгалә өчен кылынмагач, аның тәмен белмибез. Менә шуңа күрә бәлки бер-ике җомга шушыңа багышлап җибәрербез, Алла бирса. Бүген башларбыз сүзебезне макталуны ярату, ягъни мактаганны ярату. Сине мактаганны ярату. Чөнки икейизлелек башлана шуннан. Башлана үзеңне макталганны яратудан. Үзеңне яратудан һәм үзеңне мактаудан. Үзеңгә карата юнәлдерелә игътибар. Дөнья шушы дөньяда дәрәҗәне ярата башлау. Дөньядагы дәрәҗәне ярата башладыңмы? Димәк, ахирәттәге дәрәҗә икенче урынга кала башлый. Менә иншаллаһ шуның турында зирәк сөйләшеп китик әле, мөхтәрәм кардәшләр. Чөнки белгәнебезчә, шулай бит бу дөньяда бөтен нәрсә хәзер безнең истә ята. Без яратабыз шушы күренә торган әйберләрне. Безнең сөйләгән сүзләребез дә ялтырап чыга. Гәрчә күңелдә ният башка булса да, һәм ул сүзләребез гамәлдә булмаса да. Тышкы кыяфәтләребез дә безнең хәзер бик матур, бик испай. Ләкинге вакытта сахабиләребез радиллаһу анһум мондый киемнәр турында уйлап та, хыялланып та карамаган, шулай бит. Омар радиллаһу анһуның намаз алып барган вакытында чапанында, киемендә 12 җамау булган. Ул кем? 12 җамау, шулай бит. Ул кем? Ул ил башлыгы. Хәзер без ил башлыгын карыйбыз да, сәгате мәсәлән анда 250 мең доллар тора. Шулай бит. Хәзер шулай дип карыйбыз. Ул ил башлыгы, аның ил башлыгының чапанында 12 җамау. Шулай бит. Монда киемнәр ниләр юк. Аларның тышкы кыяфәтләре булмаган. Мәчетләр хәзерге кебек матур булмаган. Хәзерге кебек. Хәзер бит мәчетләрне бик матур ясыйлар. Килеп керәсең, хузурланып йөриләр, фотографияларга төшәләр, нитәләр, но намаз укучы әс. Шулай, намаз укучы әс. Ләкин матур. Фотографиягә төшәргә, альбомнарга куярга, шулай бит инде әйтеп бетергесез матур. Анда әле мактана башлыйлар, шулай бит. Менә люстра Төркиядән кайтарылган, безнең өчен генә ясалган, Палас Эмираттан кайтарылган, теге булай иткән, тегеләй иткән, шулай бит инде. Ягъни хәзер безнең динебез дә ул тышкы яктан гына күрсәтелә торган бер рәсемгә әйләнеп кайтып кала. Шуңа күрә без үзебез дә гамәлләребезне кылганда көтәбез аның тышкы яктан ниндидер бер бизәлешен. Кемнеңдер тарафыннан макталуны көтеп торабыз. Кайчан миңа килерләр дә рәхмәт әйтерләр, молодец дип баштан сыйпарлар, шуны көтеп торабыз, мөхтәрәм кардәшләр. Әгәр дә инде мактамасалар, рәхмәт әйтмәсәләр, димәк инде күңел төшә, шулай бит. Күңел төшә. Димәк, изгелекләребезне киметергә дә мөмкин без. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, шушы күңел халәте өстендә эшләргә кирәк. Эшләргә кирәк Аллаһ Тәгалә белән ике арада булган ихласлык һәм чиста мөнәсәбәтләргә. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тилка ад-дарул ахирату наҗ'алуха лиллазина ла юридуна хулуван фил арди ва ла фасада. Ахират дөньясын без әзерләдек кемнәргә? Без аны әзерләдек бу дөньяда биеклек теләмәгән кешеләргә һәм бозыклык кылмаган кешеләргә. Ягъни ахират дөньясы бу дөньяда биеклек теләмәгән кешеләргә. Бу дөньяда кешеләр шулай бит биеклек телиләр. Нәкай вакытта бер кешенең исемен язып чыгаралар, берәр хәзрәтнең дип әйтегез. Мин хәзрәтләр турында сөйлим, аты сезгә, сезнең турында сөйләсәм үпкәлисез, шулай бит. Хәзрәтнең исемен язалар. Анда нинди генә регалиялар юк. Шулай бит. Фәлән мәчетнең имам хатибы. Шулай бит. Фәлән анда доктор, кандидат, тегеләй шейх, мәшәйх, участник, не участник анда шулай бит язылып киткән. Анда бит язылмаган Алла кылы дип. Шулай бит. Фәлән Алла кылы. Дип язылмаган. Шуңа күрә инде күп кенә бүгенге көндә кешеләр үз чиратында яраталар менә шулай үзләрен шулай бит макталганны. Киемнәр китә шулай бит тегенди, мондый әлләр инде парчалар һәм башка әйберләр. Ягъни кеше ярата бу дөньяда биеклек. Биеклек түгел, биеклек. Биеклек, биеклекне ансы мөхтәрәм карашлар, алар икесе ике сүз. Биек һәм биек.
татарча аңлаганча. Бояк бөтенләй икенче сүз. Шулай бит инде. Бояк икенче сүз ансы бөтенләй. Татарча аңлаган кешегә рәхәт инде мондаймы? Инде мөхтәрәм кардәшләр, шулай итеп кеше үзенең күтәргәнне ярата. Ләкин бу дөньяда шушы биеклек яратучы кешеләргә ахират булмас ди. Чөнки ният икенче була йөрәктә. Аллаһы Тәгалә биеклекне бирә булай да. Син аңа омтылмасаң да. Син аңа инде әгәр дә үзең теләмәсәң дә бирә, әгәр гамәлләрең чиста һәм ихлас булса. Ике дөнья булачак сиңа барыбер. Әмма бу дөньяда гына биеклек кирәк булса, ул вакытта ахиратта сиңа булмаячак ди. Ахират дөньясы сиңа булмаячак, чөнки синең гамәлләрең шушы дөнья биеклеге өчен генә эшләнгән булады. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, икейөзлелек булмасын өчен үзебездә иң беренче чиратта ахират биеклегенә омтылырга кирәк, дөнья биеклегенә түгел. Дөньяда син эшлә Аллаһ риза булган гамәлләрне, әмма ул синең максатың түгел. Максат синең танылу түгел. Максат шулай бит инде, бер нәрсәне эшләү. Кайчагында радиодан тапшырулар алып барганда, безнең бер шундый алып баручы бар инде. Ул гел миңа сорау бирә. Хәзрәт ди, хәлләрең ничек ди? Хәзрәт семьяда ничек ди? Балаларың ничек ди? Укыйлармы, эшлиләрме ди? Нинди машинада йөрисең ди? Мен әйтәм, әйдә бу тапшыруны, 1 сәгать тапшыруны әрәмитмик минем турында сөйләшик. Әйдә без сөйләшик дин турында. Шулай бит, дин турында сөйләшик. Дингә багышлыйк ул тапшыруны. Менә миңа син 5 минут, 10 минут багышлагансың икән, син аны багышла дингә ул вакытны. Нәрсәгә ул минем турында сөйләшергә? Моның шулай кирәк әйбер түгел ул. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, кеше танылырга тиеш менә шушы кылган изгелеге белән, шулай бит, үзен күтәрергә тырышырга тиеш түгел. Әгәр дә кеше үзенә тели икән инде биеклек. Менә мин шунда, мин фәлән дип шулай бит. Мин менә фәлән авылдан, фәлән яктан, минем фәлән әтияниләрем, аларга мин сәлам әйтәм, анда тегеләй булай дип инде. Бу чиракта әлбәттә ахират дөньясы сиңа булмаска да мөмкин, әгәр дә син үзеңнең шушы биеклегеңне генә уйласаң һәм күтәрергә теләсәң. Шулай икенче бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ман кана юридул хаятад дунья ва зинатаха нуфи илейхим аъмалахум фиха ва хум фиха ла юбхасун. Әгәр дә кеше ди, шушы дөньяны гына теләсә, дөнья тормышын гына, аның бизәген генә теләсә ди, без аңа ди барысын да киметмичә шушы дөньяда бирербез ди. Мен сезгә әйткәнем бар шулай. Байысын килсә, ярахат яшисе килсә, аның юлы бар. Мен сезгә әйттем шулай. Ничәргә кирәк? Кафир буларга кирәк. Байысын килсә, бик җиңел кыска юлы баюның шулай бит. Бик рәхәт яшисең килсә, кафир буларга кирәк һәм изгелек кыларга кирәк. Аллаһы Тәгалә бу дөньяда сиңа бирәчәк. Бөтенесен тиененә кадәр. Шундук күрә башлыйсың кылган изгелегеңне. Бер кешегә изгелек кылсаң, үзеңгә шундук айланып кайта башлый. Ләкин мөселман булсаң, бөтенләй кайтмаска мөмкин, яки соңрак кайтырга мөмкин изгелегең. Начарлыгың сразу кайта, мөселман булсаң. Начарлыгың шундук кайтырга мөмкин. Әгәр син инде ихлас мөселман икән, начарлыгың шундук кайта, Аллаһ Тәгалә сине тәрбияли. Ә менә изгелеге кайтмаска мөмкин, кайтырга мөмкин, калырга мөмкин ахиреткә. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу Аллаһның сүзләре бу. Кем бу дөньяны гына теләсә ди, без аңа бирербез шушы дөньяда бөтенесен киметмичә ди. Ул әйбәт яшәр, бизнесы уңышлы булыр, тегеләй һәм башка фәлән фәсмәт. Шуңа күрә дә менә шушы бар бит, без әйткәнебез бар инде, кино актерлары, төрле олигархлар, ниләр, аларның төп баю шарты нәрсәдә? Аларның төп баю шарты ниндидер кагыйдәне үтәүдә түгел. Аларның төп баю шарты дөньяга табынуда. Дөньяга табынасың икән, дөньяны гына телисең икән, Аллаһ Тәгалә сиңа бирәчәк. Менә шуның эчендә Аллаһ Тәгалә булай ди: "Әмма улаика аллазина лайса лахум фил ахирати илля ан-нар." Әмма ди кыямәт көнендә аларга тәмух кына булыр. Бүтән бер нәрсә булмас кыямәт көнендә. Шушы дөньяны гына теләгән кешегә. Ва хабита ма санау фиха ва батилу ма кану я'малун. Аларның кылган бөтен гамәлләренең файдасыз булыр ди, буш булыр ди. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, иң беренче чиратта шулай бит ахиратны күздә тотырга һәм ахират нияте белән эшләрне эшләргә тиеш мөселман кешесе. Дөньяныкы үзе килә. Ул ияреп баручы. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр дә ди ахиратны беренче урынга куйсагыз, дөнья артыгыздан йөрер ди. Дөнья артыгыздан йөрер. Сез дөнья артыннан түгел. Шуның өчен дөнья ул үзе килә.
Әбу Бәкр радияллаху анху, шулай ук безнең башка сахабаларыбыз радияллаху анхум аҗмагин, аларның берсе дә дөньяны күздә тотмады, ләкин аларның бүгенге көндә кыямәт көненә кадәр даннары һәм шөһрәте, биеклекләре бар. Бүгенге көнгә кадәр бер нинди полководецларны, бер нинди бийек кешеләрне аларны мактаган кебек, аларны искә алган кебек алмыйлар. Бер кемне дә. Нишләп? Уйлап кына карагыз. Без гел дуа кылган вакытта сахабаларыбызга дуа кылабыз. Миллиардтан артык кеше. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям салават әйткәндә саллаллаху алейхи ва ала ас'алихи ва сахбихи аҗмагин. Аның сахабаларына дуа кылабыз. Миллиардтан артык кеше. Миллиардтан артык кеше бүгенге көндә Александр Македонскийга дуа кылам икән. Ул тарихта язылган гынаның исеме шулай бит. Кемдер докторский яклый да акча аланың исеме белән. Кемдә булса бүген Фиргавнгә дуа кылам икән шуның кадәр. Мактыйм икән. Юк, юк андый кешеләр. Кемдә булса ниндидер җинаятьчеләргә, алар танылырга теләгән җинаятьчеләргә шулай дуа кылам икән, миллиардтан артык кеше юк. Аларның турында кино төшерәләр, акча эшлиләр, әмма аларга дан биеклек юк. Әмма бу кешеләргә дөньялыкта да һәм ахирәттә дә дан һәм биеклек, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуның өчендә ахирәтне тотсаң исеңдә, сиңа иншалла дөньясы үзе ияреп килә, әмма дөньяны бер вакытта да беренче урынга куярга ярамый. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям да әйтә: "Инна Аллаһа ла янзуру иля суварикум ва амваликум, валакин янзуру иля кулубикум ва агмаликум." Аллаһ Тәгалә сезнең тышкы кыяфәтләрегезгә һәм малларыгызга карамый. Аллаһ Тәгалә сезнең йөрәкләрегезгә һәм гамәлләрегезгә карый. Йөрәк һәм гамәл менә бу безне кеше итә торган һәм Аллаһ Тәгалә каршына якынайта торган гамәлләр. Йөрәгебезнең чисталыгы һәм гамәлләребезнең изгелеге. Икесе бергә булган чиракта Аллаһ Тәгалә, без Аллаһ Тәгаләгә иң якын бәндә булабыз. Мал җыеп түгел, тышкы кыяфәт белән түгел. Бүгенге дөньяның сәясәте киресенчә. Тышкы кыяфәт һәм мал. Бүгенге көндә. Шуңа күрә тышкы кыяфәтең килеп җитмәсә, тизрәк барасың, спорт белән шөгыльләнәсең шулай бит. Укуллар кадыйсың, тарттырасың, кисәсең артык җирләреңне. Һәм мал, акча дәрәҗә аласың да, син бу дөньяның хуҗасы. Син бу дөньяның хуҗасы. Әмма Аллаһ Тәгалә каршында икенче әйбер мөһим, изге гамәл һәм йөрәк чисталыгы. Бүгенге көндә изге гамәл һәм йөрәк чисталыгына беркем дә игътибар итми. Менә бу фәлән кеше, бу изгелек кылучы кеше дип аны ихтирам итмиләр. Байлыкка карап, малга карап ихтирам итәләр. Дәрәҗәгә карап ихтирам итәләр. Әле генә менә сөйләшеп утырдык шулай бит. Байлар фәлән фәсмәтән дип анда. Аларга шушы байлыгына карап ихтирам итәләр. Менә шуның өчен дә дөньяның аның хәзерге вакыттагы асылы шундый. Әмма ди, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, бәлки булыр шундый бер кеше ди, чәчләре пычранып беткән, тузанга батып беткән ди. Ниндидер, карамыйсың да бер бомж дип әйтик, менә хәзерге сүз белән әйткәндә бомж ди. Ләкин Аллаһның исеме белән ант итсә, аның анты үтәләчәк ди. Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтергә тели, шулай бит. Тышкы кыяфәт түгел. Гамәл мөһим. Күңел, йөрәк халаты мөһим. Урам кырыенда утырган бер бомж син бүген аның белән исәнләшмисең дә, син аны күрмисең дә хәтта. Менә сез соңгы тапкыр күргән бомжны исегездә калдырганыгыз бармы сезнең? Кем аның янына килеп ни хәлләр дип сорай инде шулай бит. Исемең ничек синең төгеләй булай дип. Белмибез шулай бит. Бәлки аның дагасы иң кабул кешедер. Аллаһу агалам. Аллаһу агалам. Бәлки ул кешедә тәкәбберлек юктыр 1 грамда. Чөнки ул урамда утыра, чиракка баткан кешеләр аңа борылып та карамый, ул аңа игътибар итми. Бәлки аның тәкәбберлеге бөтенләй юктыр. Мин бомж буларак кушмыйм хәзер, шулай бит инде. Ул күрмәгез тагын. Хәзер әйтерсез, Илнар хәзрәт, монда Нурулла хәзрәт бомж буларак кушты дип чыгып китәрсез. Шулай ди. Хатын мин киттем дип бомжабай иттергә ди, дагаларым кабул булсын дип. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, бу кешегә игътибарлы булырга куша. Тышкы ягына карап ди, бәя бирмәгез. Кай вакытта күрәсең ниндидер бер кешене, мәсәлән, галим бер кеше кебек, шулай бит инде. Галим бер кеше кебек. Аны күргәнсең, карыйсың, бу нинди галим инде ул дисең. Киеме пычрак,
Нәҗис түгел ул. Күптән җуылмаган. Яши ниндидер бер хәерче генә өйдә, бүлмәдә. Шулай бит. Карыйсың да, бу нинди галим икән дисең, моны әйткән сүзләрендә нинди мәгънә бар икән инде дип уйлап куясың. Сиңа кирәк шулай бит инде тәхеттә утырган бер галим. Ялтырап торган шулай бит. Лексуста йөри торган бер нинди галим кирәк сиңа. Вот ул галим. Чөнки галим булмаса, аның бай берләре булмас иде, шулай бит. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, икенче әйбер белән карагыз ди. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу дөньядагы безнең бәяләмә икенче, ахирет бәяләмәсе икенче. Дөньяның ялтыравыгын яратмаска куша безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Ә шушы мактауларда ул дөнья ялтыравыгы гына. Бүтән бер нәрсә бирми ул. Мактаулар, дәрәҗәләр. Иллә мәгәр синең күңелеңне бер бозырга гына мөмкин ул. Шуңа күрә бүгенге көндә ниндидер бер дәрәҗәле кешегә, бай кешегә син бер сүз дә әйтә алмыйсың. Аның белән сөйләшә алмыйсың син. Бер каршы сүз әйтә алмыйсың, сиңа ие дип кенә утырырга тиеш. Әйе шул шулай шул дип кенә утырырга тиеш син аңа. Вагаз сөйләгәндә бер нәрсә әйтеп куйсаң, син дөрес әйтмисең диләр алар. Берсендә бер мәҗлестә доңгыз турында сөйләгән идем, син дөрес әйтмисең. Доңгыз чиста ит ул ди. Мин беләм ди, мин ветеринар ди. Бетте китте, син аңа нәрсә дип әйтә аласың? Шулай бер нәрсә әйтә алмыйсың син аңа. Вагаз сөйләп өйрәтергә ярамый. Гел мактап утырырга кирәк. Ой, менә диндә шулай дип әйткән, менә сездә бар ул сыйфатлар ди. Менә диндә әйтелгән яхшы хатыннар турында менә сезнең шикелле ул шундый хатыннар ди. Шулай дип сөйләсәң, ой, инде күңелләре була, инде садаканы бирәләр. Алла бирсен. Бәлки хәзрәт булырсыз, Алла бирсә тора-бара, вот ирәнегез әзрәк шулай бит. Сез. Инде мөхтәрәм кардәшләр, менә шулай итеп, дөнья мактавы ул дөнья мактавы. Шуның өчен дә макталарга яраткан кеше ул үсми дә, үзгәрми дә, чистармый да. Һәм шуңа күрә бик сак булырга кирәк. Әгәр дә инде сине мактый башласалар, димәк монда сиңа зыян күбрәк булырга мөмкин. Без әлбәттә мактаган кешеләрне яратабыз. Әмма зыяны сиңаның күбрәк булырга мөмкин шушы кешедән дә, аларның мактауларыннан да. Беренче чиратта синең күңелеңдә ике йөзлелеккә юл ачылырга мөмкин. Менә шушы мактасыннар өчен дип син гамәлләреңне эшли башларга мөмкин. Иншаллаһ рус телендә сөйләп алырбыз. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о таком понятии, как лицемерие. Лицемерие – это нифак, двуличие, можно сказать, да? Но человек, есть вещи, которые подталкивают человека к лицемерию и к двуличию. Мы с вами знаем, что лицемерие – это один из не то что больших, можно сказать, самых главных грехов человека, который уничтожает его хорошие дела. Потому что пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, что я не боюсь для моей уммы ширка большого. Моя умма не будет поклоняться идолам, шайтану, дьяволу, еще кому-нибудь. Но моя умма будет подвергнута, испытана, так скажем, лицемерием, рия. Его даже называют аширкуль асхар, маленьким ширком называют. Потому что во время лицемерия человек делает какие-либо дела, чтобы угодить кому-то помимо Аллаха. А если ты делаешь что-то помимо угождения Аллаха, то ты получаешь за это грех. И награды у тебя за это не будет. Даже если это какое-то благое дело, какое-то большое дело. Во время пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, были люди, которые умерли во время войн. И сахабы говорили, ради Аллаху анхум, что этот человек сражался очень хорошо, и, наверное, он будет в раю. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, нет, он будет в аду. Почему? Потому что он сражался, чтобы показать свой героизм. Не ради Аллаха, а чтобы показать свой героизм. Вот сегодня на самом деле тоже идут споры какие-то определенные насчет боев UFC. Столько споров идут, хорошо ли, плохо ли, да. Один аспект, что там ребята ходят с открытым гауратом, да? То есть до колени не закрыты. Это один аспект. Другой аспект, человека бьют по лицу, без причины. Без причины. Он ничем тебе не угрожает, тебе говорят, давай, и ты начинаешь его бить.
Зачем? Неизвестно. Ну, чтобы была причина, может быть, поэтому вначале они друг другу гадости говорят. Чтобы была причина, да? Ну, чтобы как-то уж к шариату подвести, да? Может быть, причина в этом. Они же сначала их ставят между собой, и они должны друг другу гадости говорить. Может быть, они даже не хотят. Может, им сказали там их, кто у них там, директора там, да, руководитель, давай, говорит, скажите там, чтобы было кассово, интересно, да, и начинают говорить про друг друга гадости, про жену там и так далее. Это один аспект. Но многие из них еще сражаются, чтобы показать свою силу, потом похвастаться. Вот я какой, да, орут, кричат там, сила, туда-сюда и так далее. То есть это уже похвальство определенное, хвастовство и так далее. Если мы посмотрим на наших сподвижников, рады Аллаху анхум, они не были качками в современном представлении. Они не хотели и не били всех подряд, чтобы доказать, что они сильные. У нас есть сейчас даже в деревнях, выходят в клуб и хотят подраться, ну, чтобы показать свою силу. Сахабы, рады Аллаху анхум, такими не были. Если их унижали лично, они вообще не отвечали. Им могли плюнуть в лицо, их могли ударить. Умар, рады Аллаху анху, спал, а его ноги люди спотыкались. Говорит, убери ноги там, он спокойно убирал. Да? Проблем нет. А у нас халаяташлярь, да? Наши ребята выходят и ищут неприятности, чтобы показать, что они вот они какие. Мощные, сильные, без причины кому-то морду набили. Ну, альхамдулилля. Они любят вот такие вещи. Сахабы, рады Аллаху анхум, нет. Но когда дело доходило, действительно, до опасного момента, что-то угрожало религии, что-то угрожало пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, все, берегись. Здесь уже они яростно сражались, и никто к ним подойти не мог. Это другое дело. Сейчас тоже иногда некоторые мусульмане хотят вот этих вот неприятностей, сами себе создают, чтобы показать. В основном ребята, которые занимаются какими-то там боевыми искусствами, боксеры там и так далее. И сколько таких ребят сели в тюрьму потом. За то, что вышли поговорить за клуб, да, ударили, и тот человек умер. Это что такое? Это просто хотели показать свою силу. Это вот оно, мирское такое-то хвастовство, так скажем. Поэтому мусульману это не присуще. У мусульманина нет таких болезней. Это комплекс неполноценности. Но человек любит, когда его хвалят. Это не отнимешь. Почему же человек любит, когда его хвалят? И помимо после этого открываются двери для лицемерия. Имам Газали говорит, что первая причина – это человек считает себя совершенным, что у него нет недостатков. Если ему скажешь про это, ему это не понравится, потому что он считает себя самым лучшим и красивым. Вы утром смотрите в зеркало и говорите, что вы красивый. Восхищаетесь самим собой? Я один, что ли, такой? А? Неужели у вас такого тоже нет? Да, вот я уж не знал. Вот. Посмотришь, говоришь, ну, ничего, да. Конечно, какие-то черты тебе не нравятся. Ты говоришь, ну все еще ничего, так скажем, да. Все еще ничего. Человек считает себя совершенным. Как будто у него нет недостатков. Поэтому он любит, когда его хвалят. Вторая причина видно, что человек, который хвалит тебя, он ищет твоего довольства. И вот его, вот эта вот хвальба тебе нравится. Тебе нравится, что этот человек ищет твоего довольства, близости к тебе. И тебе нравится, когда перед тобой присмыкаются, ухаживают, да, что-то там подносят и так далее. Вот это нравится. Это тебя потом, естественно, затягивает. Поэтому обычно такие люди, они не находятся рядом с богатыми и со властимущими людьми. Человек свободный, гордый, так скажем, в хорошем понимании этого слова, он не будет рядом с властимущими людьми. Почему? Он чай
не поднесет, сахар не положит, в рот не нальет, да? Он может предложить чай, все, помимо этого. Поэтому любят таких людей, которые бегают рядом. Им говоришь что-то принеси, они раз, бегом сделают. Вот это нравится. И поэтому, соответственно, у человека уже опять-таки внутри меняется состояние. Третье. Тебе нравится, когда тебя хвалят. И вот когда тебя хвалят, это заражает всех остальных. Например, кто-нибудь встанет сейчас здесь, один и скажет: Хазрат, я хожу на твои лекции уже 3 недели, мне очень нравится, ты молодец, ты все правильно говоришь и так далее. И у кого-то здесь тоже возникнет желание похвалить. Вот, правильно он говорит, я хожу уже 4 недели там, да, и так далее. Вот нравится этот коллективизм. Иногда даже специально подставного человека ставят, чтобы он хвалил, чтобы он остальных заразил этим же. Иногда бывает так, да. Обычно это бывает на тренингах. Это психология. Вы знаете об этом, да? Когда на тренингах встают, например, там один не рассказывает свою историю. Я там такой-такой, например, там какое-то лекарство рекламирует, я там такой-такой, у меня вот я принял, мне помогло. Второй встает, говорит: о, у меня то же самое, там, и так далее. Другую историю рассказывает. И остальные этим заражаются. Хотя это может быть неправда. Вот поэтому любят тех, кто хвалит, чтобы потом у остальных тоже сложилось такое впечатление. А некоторые окружают себя только такими людьми. Если кто-то не хвалит, они сразу же от него стараются избавиться. Слушай, не ходи здесь рядом больше, да? Мне как-то рассказывали, что с одними там, власть имущими люди, один пришел парень хоккей играть. Он хоккей играл нормально. Как надо играть. Он раз толкнет там, раз сам отберет шайбу, сам гол забьет. Потом знакомому этого человека говорят: слушай, говорит, больше не приводи его. Потом вы удивляетесь, да, почему там они так много голов забивают, да, почему они так хорошо играют. Здесь причина простая. Человеку вот это вот нравится, и он окружает себя вот такими людьми, дорогие друзья. Если у нас есть эти качества, если нам нравится, когда нас хвалят, мы думаем, что мы совершенны, как это лечить? Все это лечится каким образом? Через иман, через веру. По-другому вылечить это очень сложно. Первое, ты должен понять, что ты несовершенен. Ни в коем случае. Почему ты несовершенен? По одной простой причине. Если тебя разрезать, что у тебя внутри? Наджис. У тебя внутри наджис. В твердом виде, в жидком виде, да, и в любом другом виде. Больше у тебя ничего нет. Если тебя раздеть, ты смешной. Ты смешной, если тебя раздеть. Смешной может быть еще и в этом плане, да? Потом ты оправдываешься: нет, это просто холодно там. Ты смешной в этом плане. Ты смешной в плане телесном. У тебя здесь что-то, здесь торчит, здесь висит. Здесь у тебя шрам, здесь у тебя кривизна и так далее, и так далее. Ты смешной. Ты несовершенен даже в физическом плане. Про духовность уже и говорить нечего. Сравни себя с другими мастерами, если ты, например, хочешь сравнить себя в речи, в силе и так далее. Поэтому все силачи в мире, они всегда когда-нибудь проигрывают. Нет абсолютного чемпиона или силача. Я специально смотрел великих там этих всех силачей, даже Поддубного смотрел, да, там. Все равно со временем ты слабеешь, и появляется сильный, который тебя побеждает. Ты не можешь считать себя совершенным ни в чем. Помимо этого, в делах, все, чего ты достиг, деньги, власть, там, красивая жена, дети здоровые, это не твоя заслуга. Это заслуга Аллаха, субханаху ва тааля, который решил тебя одарить всеми этими благами. Думаешь, ты обворожил эту девушку красивую? Нет. Просто Аллах Тааля временно сделал ее глупой, чтобы она вышла за тебя замуж. Просто пелену наслал на время, чтобы ты женился на ней. Если бы у женщин был абсолютный ум, да, они бы никогда замуж не выходили. Если бы они были умными, на самом деле. Думаете, они бы
подчинялись своим мужьям, если бы Аллах Тааля не захотел. Вы же как короли дома. Приходите, ну, тут некоторые, не все. Как короли дома. Приходите, вам чай подносят, еду подносят, совершенно чужой человек. С какой стати-то? Вы бы прислуживали кому-нибудь каждый день? Даже за деньги. Вы в какой-нибудь момент вы бы сказали: забирай свои деньги, да и пошел ты. Они прислуживают нам. Всю жизнь прислуживают. Когда ты болеешь, они тебя подносят. Когда ты не можешь в туалет ходить, они тебя моют. Вы понимаете? Это потому, что Аллах Тааля заложил так. Это дело не в участи. Вот о чем я и говорю. Это не твоя заслуга. Не потому... Мы сейчас не про это говорим. Я говорю, что Аллах Тааля подчинил этих женщин тебе. Не потому, что ты умеешь уговаривать, умеешь подкупать, умеешь обворожить, так скажем, да? Посмотришь на некоторых мужей, это дебилы. Но жены за ними ухаживают и им подчиняются. Почему? Это Аллах Тааля им так сказал. И Аллах Тааля заложил это в них. Это не дело не в этом мужчине. И потому что он потом, когда жена уходит, он хвастается: я вот так ее держу. Я вот так сказал, так и будет, там туда-сюда, там сидит, хвастается. Это не твоя заслуга, поэтому ты должен это понять. Это Аллах Тааля тебе это дал. Поэтому ты несовершенен. Ты несовершенен. Мы их шантажируем, своих жен, говорим: ты должна себя так вести. Аллах Тааля тебе сказал все, что мы можем им сказать. Но мы не можем их подчинить или заставить сами, как люди. Как люди мы не можем. Поэтому только в мусульманской семье сохраняется честь и достоинство что мужчины, что женщины. В обычной жизни это не так. Женщина считает себя униженной в обычной жизни, потому что она не ради Аллаха это делает. Поэтому ей не нравится это. В обычной жизни мужчине не нравится приносить деньги домой. Он считает это унижением, но только не в исламе. Поэтому все эти вещи, дорогие друзья, что бизнес, что деньги, что даже животных Аллах Тааля нам подчиняет. Вы думаете, когда вы говорите собаке «фу», и она уходит? Вы дураки, что ли? Если собака захочет наброситься на нас, даже маленькая, даже вот маленькая шавка какая-нибудь, ты обосрешься, честное слово, говоря не литературным языком. Ты не сможешь от нее просто так отмахнуться. Она шустрее, она сильнее, потому что это зверь, это хищник. Поэтому это Аллах Тааля внушил им страх, чтобы они отходили от нас, испугались нас. Чтобы корова, которая весит 700 килограмм, 500 килограмм, боялась нашей палки вот такой. Вот такой палки мы просто оп, и она поворачивается. Дура. Аллах Тааля это дал. Это не твоя заслуга. Вот после всего этого ты понимаешь, что твоей заслуги нет. Ты пойми, ты должен благодарить того, кто внушил все это окружающим. И поэтому у тебя появились деньги и власть, и какое-то могущество. Также, дорогие друзья, мы должны понимать, что слова тех, кто хвалит, должны нас огорчать, а не радовать. Тот, кто хвалит, он решил тебе сделать плохо. Потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, когда один похвалил другого, он сказал: «Вайхака катакта гунука сахибик». Горе тебе, говорит, ты отрезал горло своему брату, своему другу. Потому что ты его похвалил, ты отрезал ему горло. Сейчас будет сглаз, и самое главное, сейчас будет зависть. Потому что ты похвалил, остальные увидели, сказали: а что в нем такого-то? И начинают завидовать этому еще. Зависть из глаз, они гораздо губительнее оружия там или еще чего-то, или ударов. Поэтому, когда тебя много хвалят, скоро прилетит. Скоро прилетит тебе. Тем более, эта хвальба, она не имеет под собой ничего. Ничего не имеет. Лучше бы указали красиво на твои недостатки. Но, альхамдулилля, мы уже по этому поводу как-то говорили, что татары у нас хвалить не умеют друзей. Они умеют лебезить, да? Они умеют двулично хвалить начальника,
Но вот друзей хвалить у нас татары не умеют, поэтому, альхамдулилля, с этим все в порядке. У нас никогда друг к себе не подойдет и не скажет: ты мой самый близкий, самый любимый, уважаемый друг, я за тебя там жизнь отдам, туда-сюда, любая просьба, в любой момент. Ни один друг, вот лично мне так не говорил и не скажет, иншаллах. Потому что мы гордый народ. А вот начальнику мы скажем. Здесь гордости нет. Начальнику мы скажем. Здесь уже можно начальнику говорить: рассчитывайте на меня, Фалян-Фалянч, я там обязательно, посреди ночи, естественно, туда-сюда это, вы там такой, сякой. Начальнику мы умеем так говорить. А друзьям, братьям мусульманам, да вы что? Мы же гордые. Да, у нас поэтому такого нет. Да. У нас такого нет. У нас лучше вот, конечно, там что-нибудь сказать. Поэтому, когда меня хотят похвалить, я уже знаю, что после этого будет нормальная критика. Хазрат, ты там сюда-сюда, но я это уже жду. Поэтому, когда похвалили, я сразу говорю: спасибо, у меня времени нет, я все. Альхамдулилля. У нас, к сожалению, только поэтому хвалят. Когда приходит даже после намаза, там, да, там за проповедь похвалить, там, все, хазрат, все мне очень понравилось, но вот этот хадис, мне это там, вот твои слова не понравились, там туда-сюда. Вот это но всегда есть у нас. Вот. Поэтому я же говорю, к нам это не относится. Если ругают тебя не по делу, такое тоже бывает. То есть ты этого недостоин, но тебя ругают. Это тебе не нравится. Человеку нравится похвала, но не нравится порицание. С этим ничего не поделаешь, да? И вот когда тебя ругают не по делу, когда по делу ругают, ты сразу говоришь: все, альхамдулилля, спасибо, надо спасибо сказать, поблагодарить и уже исправлять это в себе. Это абсолютно нормально. Вот такое должно быть отношение. И никакой другой. Не обиды там, а ты сам какой там, смотри на себя там, да? Отдагалағана пақабытын қыстырмай, там и так далее. Ну, мы так отмахиваемся, нет. Когда тебя что-то по месту сказали, все, ага, альхамдулилля. Но вот когда тебя ругают не по делу, ты этого не достоин, ты этого не делал, ты этого не заслужил, ты это знаешь. Что нужно делать? Обижаться? Заехать? Да? Заткнуть его? Мы же умеем, мы же мужики все-таки, да? Ты что там сказал? А ну-ка иди сюда. Там 10 человек выходят. Нет, я просто не расслышал. А? Мы это умеем. Что нужно делать? Первое. Если тебя ругают за какие-то несуществующие недостатки, не обижайся. А наоборот скажи. Для себя скажи: да, у меня этих недостатков нет, но у меня есть другие. Но у меня есть другие, которые надо исправлять. То есть, да, вот то, что он мне сказал, ты не обращай внимания на то, что он сказал. Ты обращай внимание, что он тебя порицал в общем. Скажи: да, я достоин порицания, пусть не в этом, но вот у меня есть другие качества такие-то. Для себя ты так делаешь вывод. То есть, ничего страшного, пусть ругается. Второе, то, что он тебе говорит, это будет искуплением твоим грехам. Он тебе говорит то, что в тебя нет, это будет искуплением. За спиной иногда говорят плохие вещи, иногда в лицо говорят, да? Это будет искуплением твоим грехам. Потому что каждый раз, когда тебя незаслуженно как-то унижают, тебе будет саваб за это. И третье, тот человек, который незаслуженно ругает, он сам себя погубил, потому что он врет. Врет порой специально. Он хочет тебя унизить. Он хочет отобрать там твою популярность какую-то. Или бывает подкупный человек, подосланный человек, чтобы ругал тебя специально. Это вот такие вещи делаются в политике, в каких-то там больших местах, да? Начинают искать, находить какие-то непонятные вещи и ругать. А подчас нет такой подоплеки. Нет такой подоплеки, там не о чем ругать. Поэтому этот человек сам себя погубил. Поэтому его надо жалеть, такого человека, и надо делать дуа, чтобы Аллах Тааля дал ему хидаят, чтобы он встал на путь исправления. Вот это, дорогие друзья, начало лицемерия. Любить похвалу, любить честь и не любить порицание.
И мы сейчас вот вскользь так затронули эти темы, потому что глубоко копать здесь, если копнешь, здесь можно долго рассказывать. Но мы должны у себя это понимать, подчеркивать. Если какие-то такие места есть, исправлять, чтобы это не привело потом в будущем к худшему результату, к деянию на показ. То есть делать что-то на показ людям или ради какой-то похвалы, или чтобы избежать порицания. Иншаллах, пусть Аллах Та'аля избавит нас от всего этого, и пусть Аллах Та'аля даст нам чистые сердца ради Аллаха Субханаху ва Та'аля. Ва акулу кавли хада, ва астагфируллаха л-гаффара али ва лакум, ва лисаири джамаати al-muslimina al-hadirina ajma'in, иннаху хува al-гафуру рахим, джавадул карим, ва сами'у д-ду'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام اللهم صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا معهم واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين